Кояшлы көнне Рач үзенең бакчасында дигәндә яман хәбәр килә. Рач! Рач, Нәрсә булды? Индира, мине үпкәләттеләр. кем үпкәләтте? Колорадский жук. Шушы мизгелдән башлап Колорадо коңгызына каршы бию башланып китә. Ничек кенә агу сиптермиләр, ә бу егетнең нәрсә эшләгәнен без үзебез дә белмибез. Ой, Аллам, таптап бергәнебез бит. Нишеткәнебез бакчамыз. Күршебез бик үк канәгать түгел. Киттек үзебезнең бакчага.